Еллык нәтиҗәләр ясау буенча йомгак ясауга багышланган отчет җыелышы данлыклы якташыбыз. 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәев исемен горур йөткән авыл хуҗалыгы кооперативы җирлегендә дә үтте. Хуҗалык рәисе Илгизәр Хәмидуллин һәм төрле тармак өчен җаваплы белгечләр, ревизия комиссиясе рәисе Нәдәния Әминова, бош агроном Ришат Абахманов, бош инженер Салават Абахманов, бош зоотехник Ирек Гәрәев чыгыш ясап, басучылык һәм терлекчелек тармакларындагы уңышларга, җитешсезлекләргә анализ ясады, киләчәккә планнар билгеләде. Рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Бергә аңлашып, тырышып эшләү өчен Узган елны хуҗалык күпләп яңа техникалар сатып алуга, яңа тораклар төзүгә, малларның баш санын һәм 2 тармакта да продукция җитештерүне арттыруга, барлык фермаларда да малларны ясалма орлыкландыруга ирешкән. Җыелышта катнашучы район советы секретаре Игорь Никифоров чыгыш ясап, хуҗалык җитәкчелегенең һәм әгъзаларының хезмәтенә яхшы бәя бирде. Һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен механизаторларга, Рафил Калимуллинга, Забир Мусинга, Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының, водитель Тохир Мәрвановка, Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгының, терлекче Илгиз Маннановка, тракторчы Илфир Гыйлдановка, район хакимиятенең, саумчы Фина Гаскаровага, механизатор Рамил Латыповка, район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын тапшырды. Моннан тыш ел дәвамында үзен тик яхшы яктан күрсәтеп, лаеклы күрсәткечләргә ирешкән уңганнар хуҗалык рәисе тарафыннан акчалы премия, барлык хуҗалык эшчәннәре, күчтәнәчләр тулы бәйрәм пакетлары белән тәбрикләнде. Инде авыл үзешмәкәрләре күрсәткән күркәм концерт номерлары Гәрәевчеләрнең җыелышына бәйрәмчә кәеф өстәде. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.